Әссәләму алейкум, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәерле сәгатьтә халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Моң сандыгында булган музыка уен кораллары белән берәм-берәм таныштыруны дәвам итәбез. Һәм миннән табышмак, сездән җавап. Гармуннарның патшасы мин. Телләрем 100дән артык. Яшьләр кулында йөримсең. Тиз генә килмәс картлык. Нинди уен коралы? Әйе, бүгенге сәхифәдә сүз гармуннарның патшасы баян турында булыр. Нәрсә соң ул баян? 3, 5, хәтта 6 рәтле гармуннарны баян дип йөртәләр. Һәм дә инде баян халык уен кораллар оркестрына керә. Бераз тарихына да калып китик. Беренче 3 рәтле баян Бавария остаханәсендә 1891 елда уйлап чыгарыла. Ә инде 92 елда ул Россиядә мәгълүм була. Россиядә бу уен коралын 20 гасыр башында Мәскәүдә ясый башлыйлар. 1906 елда башлап 3 рәтле баяннар тулы гармун фабрикасында бер туган Киселевлар тарафыннан эшләнә башлый. Ни өчен баян дип атала икән? Бу музыка уен коралы борынгы славян халык җырчысы сказитель Баян исемен йөртә икән. Татарлар арасында каян килеп чыккан? Сез беләсез, Казанда татарлар арасында вараксин гармуннары беренче чиратта татарларга тарала башлый. Мин уйлыйм, шуңа күрә гармун шир йокканга күрә татарлар арасында баян да инде беренчеләрдән булып татарлар арасында тарала башлый. Инде бүгенге көндә бер мәҗлесне дә, бер телевизион тапшыруына да, бер концертна да баянсыз күз алдына китерү авыр. Шул кадәр ул безнең арабызга, безнең яшәешкә кирип утырды. Инде баян турында күпләп сөйләргә булыр иде. Баянның тавышына тыңларга вакыт җиткәндер. Сүзне бирәсем килә профессиональ музыкант, баянчы Илнар Сафинга. Ул үзенең яраткан баянында яраткан киен безгә бүләк итер. Илнар, рәхим ит. Рәхмәт, Илнар. Сине тыңлаганда бер мәкаль искә төште. Кышлар тумый канатсыз, кеше тумый талантсыз. Чыннан да, безнең халкыбызның искиткеч талантлы музыкантлары, баянчылары бик күп. Кайберләрен генә әйтеп китик. Фәйзи Садыков, Фәйзулла Туишев, Рамил Курамшин, Флора Хөрмәтова, Рөстәм һәм Ринат Валиевлар. Бу списокны хәйран гына дәвам итәргә булыр иде. Ләкин шуны да истә тотырга кирәк. Безнең бит әле киләсе буын бар. Без шушы буынга үзебезнең моңларыбызны, җырларыбызны җиткергә тиешбез. Шул вакытта без үзебезнең вазифаны үтәгән булабыз. Шул вакытта без мирасыбызны җиткергән булабыз. Шушының белән сәхифәне төгәллимен. Киләсе очрашуларга кадәр.